Хәерле көн, дуслар. Әйдәгез бүген бергәләп борщ пешерәбез. Табада сыйык майны кыздырабыз. Анда туралган суган өстибез. Суган бераз кызгач, кәбестә салабыз, яки мин менә тузлы кәбестәне юып салам. Алар бераз кызгач, угыштан чыгарган кишер һәм чөгендер өстибез. Барысын да бергә уртача утта кыздырабыз. Аннары 1-2 чүмеч шулпа салып, тагын бераз пешкәнче тотабыз. Ул арада алдан кайнаган шулпадан итен алабыз, тәмләткечләр салабыз һәм яшелчәләрне шунда җибәрәбез. Бәрәңге урынына мин гадәттә фасоль салам. 1-2 минут кайнагач борщ әзер була. Тагын да тәмлерәк булсын өчен борщ янына кабартмалар, русча пампушкалар була инде ул, пешерәбез. Гади кабартманың өстенә май белән сарымсакны кушып сылыйбыз. Ашны тәлинкәгә салабыз. Анда шулай ук ит өстәргә, каймак салырга, яшеллек сибәргә мөмкин. Ашларыгыз тәмле булсын.